Исәнмесе сеферда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Укуга борчуларсыз гына бару. Шолы ТВ хезмәткәрләре кичкенә эксперимент ясарга булды. Мәгариф учреждениесенә үтеп кирип булдымы? Көтелгән язма, юл ачык. Шамил Усманов урамындагы капиталь ремонт тулысынча төгәлләнгән. Вакытыннан алда файдалануга тапшырдылар. Юлчылар Түбән Кама ГЭС платинасында да эшне графиктан алда төгәлләде. Укуга борчуларсыз гына бару, ата-аналарны дәресләр вакытында аларның балаларының ни дәрәҗәдә саклануы борчый. Мәгариф учреждениесенә чит кеше үтеп кирмәсме дип борчыла алар. Исегезгә төшерәбез. 26 сентябрьдә Ижау шәһәренең 88-нче мәктәбендә әлеге мәгариф учреждениесен тәмамлаган укучыларны һәм укучыларны атып үтерә. Дистеләгән кеше мәрхүм һәм зыян күргән, аларның күбесе балалар. Шуңа күрә безнең төшерү төркеме кичкенә эксперимент ясарга булды. Минем хезмәттәшем Азилә Шаймөхәммәтова мәгариф учреждениесенә үтеп керә алдымы, әллә аны шунда ук туктаттылармы? Без эксперимент үткәрергә булдык. Хәзер юлыбызда очраган беренче мәктәпкә керергә тырышачакбыз. Таныш булмаган кешене уку йортына кертерләрме? Без кайсы мәгариф учреждениеләрендә булганыбызны атамыйбыз. Барысы да куркынычсызлык максатларында. Янәсе сеңлемне иртәрәк алырга кирәк дигән уйдырма белән мәктәпкә киләбез. Беренче мәктәпкә керәбез. Ишек төбендә домофон. Шалтыратабыз. Хәбәрче мәктәп эшенә проблемаларсыз үтеп керә алды. Ишек төбендә сакчы. Я пришла забрать сестренку. Можно я зайду? А вы нет, заходить вообще нельзя. Икенче мәктәптә капка да ябык булып чыкты. Хәбәрчене инде вахтер көтеп тора иде. Беренче белем бирү учреждениесендәге кебек үк аңа да шул ук уйдырманы сөйләп бирәбез. Я пришла забрать сестренку. Можно мне войти? Нет, нельзя. Вахтер баланың фамилиясын, исемен һәм ничәнче сыйныфта укыганын сорый. Бу эксперимент кына дип әйтергә туры килде. Бу хакта укучыларның ата-аналары нәрсә уйлый? Мәктәпләрдә куркынычсызлык чаралары көчәйтелгәнме? По-моему, да, усилились. Никого не пускают, на вахте стоят 2 охранника. Периодически, насколько мне известно, проверяется периметр школы, смотрится, все ли нормально, закрыты ли замки. Я считаю, что да, более ответственно. Конечно, меры безопасности должны быть. Я думаю, что если заходить, то заходить все в один вход, чтобы он просматривался, чтобы видео было всегда. То есть, я думаю, что пока здесь все нормально. Шолы ТВ телеканалының төшерү төркеме бәя куймаячак. Безнең максат хәбәрченең мәгариф учреждениесе эшенә керә алуын тикшерү генә иде. Азилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Шамил Усманов урамындагы капиталь ремонт тулысынча төгәлләнгән. Исегезгә төшерәбез. Юл катламын яңарту 2017 елда ук башланды һәм этаплап барды. Урам берничә участокка бүленде. Быел Халыклар дуслыгы проспектыннан Академик Королев урамына кадәр озынлыктагы юл төзекләндерелде. Билге тоқтасында көтелгән язма юл ачык. Шалның баш автоинспекторы Радик Кадиков билгеләп үткәнчә көзен гадәттәгечә урып җыю башлана. Мы видим, что действительно идет сбор урожая. Открылась улица Гостева с мостовым перекрытием. Недавно открыли участок проспекта Дружбы народов с кольцевой развязкой. Вчера открыли пролет на мосту ГЭС. Шамил Усманов урамындагы ремонт эшләре төгәлләнде. Алар 5 ел дәвам итте. Иң озын урамнарның берсен яңарту этаплап барды. Быел 767 метр юл катламы яңартылды, ләкин моннан тыш башка эшләр дә башкарылган. Появились тротуары, которых не было. Появилась велодорожка, которой не было. Она нужна и для студентов, она нужна и для велосипедистов. Я думаю, что это тоже очень важно.
Җәяүлеләр һәм велосипедчылар бер-берсенә комачауламаячак. 10-нчы комплекс ягыннан аларның юллары аерыла. Шулай ук белгечләр эскәмияләр, шут савытлары, яңа яктырту баганалары урнаштырдылар. 70 машинага кую урыны булдырылган. Но при этом хотелось бы обратить внимание для жителей города, есть знаки. Есть знаки. И то есть, если раньше люди оставляли машины, к сожалению, сейчас это делать нельзя. Это дорога, это не парковка. То есть, если мы посмотрим напротив, машины там оставлять нельзя. Бу шул исәптән кышын юлчылар машиналар йөрү өлешеннән карны чистарта алсын өчен кирәк. Аларга еш кына юл читендә тукталган машиналар комачаулый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Вакытыннан алда файдалануга яңартылган Шамил Усманов урамыгына тапшырылмады. Юлчылар Түбән Кама ГЭС платинасында да эшне графиктан алда төгәлләде. Анда машиналар йөрү өлеше ремонтланды. Хәзер күпердә хәрәкәт ачылды. Хезмәттәшем Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Күпердәге юл эшләре 11 сентябрьдә ук башланган иде. Бердә эшләр вакытында вакытлыча юллар хәрәкәте ябылып торды. Чалыга күрү юлында бар тик бер полоса калган иде. Бу үзе чалыга керү һәм чыгу юлында бөкеләргә китерде. Чаллар күп тапкырлар социаль челтәрләрдә моның турында зарланганнар иде. Түбән Кама ГЭС платинасында эшләр күперне карап тоту программасы кысаларында узды. Ремонт үткәрү вакытында объектта бер юлы 30дан артык белгеч һәм 15 берәмлек техника эшләде. Работы производились силами субподрядной организации ООО «Автодор». Ребята молодцы, справились с поставленной задачей раньше срока. Работы были произведены по фрезерованию верхнего слоя асфальтобетона и по его укладке. Как вы сами видели, работы велись в 2 смены, 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Автомобиль юллары предприятиясе директоры Марат Анисимов хәбәр иткәнчә, объектны алар октябрь башында гына файдалануга тапшырырга тиеш булган. Әмма эшләрне срогыннан иртәрәк тамамлый алдылар. Хәзерге вакытта Ярчалыга керү һәм Казанга чыгу 2 полоса буенча башкарыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. 21 октября. Органный зал. Финалисты телепроекта «Голос». Эмиль Кадыров, Алла Рид и Шарип Умханов в вокально-театральном проекте «Голоса Градского». Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. 16 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Гитарист-виртуоз Дидюля. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Синий трактор едет к вам. Музыкальная интерактивная сказка. Максимум игр под любимые песни синего трактора. 4 октября. ДК КамАЗ.